Физика гаҗәеп ачышлары белән сокландыра. Кешелек дөньясының киләчәге шушы фән белән бәйле дип икеләнмичә әйтә ала укытучы. Үз фәнен яраткан, аңа чын күңеленнән гашыйк укытучы гына балаларга төпле белем бирә ала. Шушы фикер белән мәктәпне тәмамлаган Зөлфирә Казанның педагогия институтына юл тота. Физика факультетында укыган яшь белгеч юллама белән Тотшуран мәктәбенә кайта. Биредә ул 15 ел физика укыта. Тормыш иптәше Илкам белән дә Тотшуран мәктәбендә танышалар. Бәләкәй чактан ук олы абый апаларны күреп, миңа бик кызык буладыр инде алар дәрес эшләгәндә, интектер бетерәдер. Аннары соң үзем бәләкәй балаларны җыеп укытырга ярата башладым. Менә шуннан беренче мәхәббәт шуннан булгандыр. Икенчесе инде минем төп начальник класс укытучысым менә ир кеше Александр Иванович Афанасьев үрнәгендә шундый аккуратный, шундый итеп һәрберебезне өйрәтәдер. Бер үзе 3 класс укытты. Илкам абый Тотшуранда химия, биология, география фәннәрен укыткан. Бүген ул лаеклы юлда. Шулай булуга карамастан Михайловка Түбән Таба мәктәпләренә йөреп география укыта. Коллегабыз Зөлфирә Мөхәррәм турында шундый матур сүзләр генә әйтәбез. Ул инде үз фәннең чын остасы, фанаты дисәк тә була инде. Һәм балаларда да физика фәненә шул хәтле мәхәббәт тәрбияләп ала торган таләпчән, мәктәбебезнең иң гадел, укучыларның иң яраткан укытучысы ул. Зөлфирә Мөхәррәмна 2003 елда гимназиягә эшкә күчә. Ул яшьләргә киңәшче, юнәлеш бирүче дә. Зөлфирә Саяхова үз фәнен бик ярата һәм укучылардан да шуны таләп итә. Зөлфирә Мөхәррәмна бик гадел укытучы. Зөлфирә Мөхәррәмна укыткан өчен минем физикага мәхәббәт туды һәм үзем дә шул физиканы сайлап йөгә бирергә булдым. Физикадан бердәм дәүләт имтиханын тапшырырга теләүче укучылар да әз түгел. Балалар күңелендә очкын кабызыр өчен укытучы таләпчән булырга, шул ук вакытта укучыларның эчке дөньясын аңлап эшләргә тиештер ул. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.